Сәлемсіз, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Квалификациялы электрон имза яки эшсезлек белән бәйле вәзгыять ни хәлдә? За получением квалифицированного сертификата, удостоверяющего Центре Федеральной налоговой службы, могут обратиться юридические лица, индивидуальные предприниматели, нотариусы. Ирекле коткаруучы булу өчен кая укырга кирәк? Калабызда яңа курслар оештырылган. Һәр кеше беренче ярдәм күрсәтә белергә тиеш. Татарстан инжесе нинди була? Акшишмә кызы мәртәбәле бәйгедә җиңү яулады. Алар Казанда Жемчужин Татарстан һәм спортсмен года җиңүләр алалар. Бу һәм башка яңалыкларны мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләячәкбез. Район башлыгы Тимур Нугуманов узып баручы елга нәтиҗә ясап масса күләм мәгълүмат чаралары белән традицион матбугат конференциясендә очрашты. Ул ел дәвамында калабыз һәм районыбызда башкарылган эшләр хакында бәян итте. Алдагы елга планнары белән уртаклашты. Журналистларның күп санлы сорауларына җавап биреп, район башлыгы Әлмәттә булган төзелеш күләме, үзара салым программасы, шәһәр су саклагычы, яңа мәктәп, балалар бакчалары төзелеше хакында сөйләде. Җәмәгать транспортына кагылышлы проблемаларның сәбәбенә, күп балалы гаиләләргә бирелгән җир участокларына кайчан газ кертеләчәгенә ачыклык кертергә тырышты. 2 сәгатькә якын барган сөйләшүдә Әлмәтнең төп үсеш тармаклары турында да фикер алыштылар. Бу хакта тулырак яңалыклар вакытының бәйрәм чыгарылышыннан беләчәксез. Ә программабызның гадәттәгечә эшлекле хәбәрләр дәвам итә. Сүз Алсу Нуриевага. 2021 елның 1 июленнән юридик затлар һәм шәхси эшмәкәрләр өчен электрон имзаны тикшерү ачкычының квалификацияле сертификатын федераль салым хезмәтендә алырга мөмкин. Әлеге хезмәт бушлай. Квалификацияле электрон имза территориаль салым органнарында бирелә. Аны алу өчен салым органына кабул итүгә онлайн язылу онлайн сервисында язылырга мөмкин. За получением квалифицированного сертификата, удостоверяющего Центре Федеральной Россия федераль салым хезмәтенең таныклаучы үзәгендә квалификацияле сертификат алу өчен юридик зат, шәхси эшмәкәр, нотариус мөрәҗәгать итә алалар. Сертификат алу өчен түбәндәге шәхесне раслаучы документ, СНИЛС һәм квалификацияле сертификат һәм электрон имза ачкычын язу өчен USB йөртүче кирәк. и USB-носитель ключевой информации, так называемый токен. Шулай ук салым түләүченең физик затның шәхси кабинеты аша квалификацияле сертификат алуга гаризаны әзерләргә һәм җибәрергә мөмкин. Бүген 500дән артык оешма һәм шәхси эшмәкәр Россия федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча 16 номерлы районара инспекциясеннән электрон имзаны тикшерү ачкычының квалификацияле сертификатын алды. Татарстанда киләсе елда 2 миллион 750 мең квадрат метр торак файдалануга тапшыру планлаштырыла. Бу хакта журналистларга Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры урынбасары Илшат Гыймаев хәбәр итте. Киләсе елда ведомствоның бурычы 2,175 миллион квадрат метр торак, ә 2023 елда план буенча 2,8 миллион квадрат метр торак тапшыру дип ассызыклады ведомство башлыгы урынбасары. Экспертлар фаразларына караганда планның якынча 40% күп фатирлы йортлар, ә 60% индивидуаль торак төзелеше өлешенә туры киләчәк. Хәзерге вакытта төзелеш үсеше темплары һәм торак тапшыру күләме буенча Татарстан Россия буенча 7нче урында тора. Идел буе федераль округында республика Башкортстан белән бер дәрәҗәдә. 2022 елның январь-февраль айларында рәсми нәтиҗәләр ясалганнан соң төгәл позиция билгеле булачак. 2021 елның 22 декабрендә республиканың мәшгульлек үзәкләрендә рәсми рәвештә теркәлгән 11507 эшсез граждан исәпләнә. Бу узган хисап датасына караганда 414 кешегә кимрәк. Татарстанда эшсезлек дәрәҗәсе эшче кешеләр саныннан 0,57% тәшкил итә. Татарстан Республикасы мәшгульлек үзәкләрендә эш бирүчеләр тарафыннан хәбәр ителгән ихтыяҗ 59290 вакансиyaдан гыйбарәт. Хисап атнасында эш бирүчеләр 1877 вакантлы эш урынын тәкъдим итте. Хезмәт базарында киеренкелек коэффициенты шартлары рәвештә бер вакансиягә 0,19 кеше тәшкил итә. Шунда билгеләп үтәргә кирәк. Яңа эшсезләрнең 415-е элек хезмәт эшчәнлеген башкарган. 13 кеше оешма бетерелүгә яки хезмәткәрләр штаты кыскаруга бәйле рәвештә рәсми эшсез кеше статусы алды. 24 декабрь Татарстан Дәүләт Советында 2021 елга 2022 һәм 2023 еллар планчарына бюджет турында республика законына үзгәрешләр кертү турында закон проекты беренче укылышта һәм тулаем кабул ителде. Закон проекты турында мәгълүмат тыңлангач, бюджетка кергән акчалар социаль мәсьәләләрне хәл итүгә һәм дефицитны каплауга юнәлдерелә дип нәтиҗә ясапыла. Татарстан Республикасы финанс министры Радик Гайзатуллин 2021 ел бюджетына үзгәрешләр кертү мәсьәләсе буенча чыгыш ясады. Закон проекты нигезендә бюджетның керем өлешен 40,1 миллиард сумга арттыру тәкъдим ителә. 22,1 миллиард сум салым һәм салым булмаган керемнәр хисабына һәм 18 миллиард сум
федераль бюджетынан кірген акча хисабына. Министр әйтүенчә, быел бюджет үтәлеше барышында барлык кирим чыганаклары буенча диярлек уңай тенденциялар күзәтелә. Татарстан Республикасы бюджеты чыгымнарын 27,1 миллиард сумга арттыру тәкъдим ителә. Максатчан акчалар 13,8 миллиард сум социаль әһәмиятле программаларны гамәлгә ашыруга юнәлдерелә. Татарстанның өстәмә 13,3 миллиард сум чыгымнарын коронавирус таралышына каршы чараларга, социаль мөһим чаралар үткәрүгә юнәлдереләчәк. Россияда 2023 елда электрон паспортлар бирә башлыйлар. Юридик күзлектән караганда электрон мәгълүмат бирүче паспорт гамәлдәге кәгазьдәге кебек статуска ия булачак дип аңлатты Россия Ичке эшләр министрлыгының миграция мәсьәләләре буенча баш идарә башлыгы Валентина Казакова. Беренче этапта кимендә 100 мең электрон паспорт чыгару планлаштырыла, әмма төгәл сан гражданнарның теләкләренә бәйле булачак дигән Казакова РИА Новости басмасына. Ведомствода аңлатуларынча электрон документта ике кул бармакларының эзләре һәм электрон имза булачак. Электрон имза кеше ихтыяры буенча Моннан тыш электрон паспортның QR-кодлы мобиль кушымтасы да булачак. Төп документ урынына аны да хөкүмәт билгеләнгән кайбер очракларда файдаланып булачак. Номер РР97. Россия почтасы бүлеге аша һәр айның беренче көнендә түләүләр алучы пенсионерлар 2022 елның гыйнвары өчен акчаны декабрьдә алачак. Бу гыйнвардагы бәйрәм көннәре белән бәйле. Түләү сроклары турындагы мәгълүматны Россия пенсия фондының төбәк бүлекләре телефоннары буенча шалтыратып ачыкларга мөмкин. Декабрьдә шулай ук 80 яшькә җиткән гражданнарның иминiyet пенсиясенә теркәлгән түләүләрне индексацияләгәннәр. Хезмәт эшчәнлеген 3 ай элек тәмамлаганнар да индексация алды. Министрлар кабинеты пенсияләрне инфляция дәрәҗәсеннән югарырак индексацияләүгә кагылышлы вәгъдәне үтәргә тиеш диде Россия президенты Владимир Путин ел саен үткәрелә торган йомгаклау матбугат конференциясендә. Ел сайын декабрь ахырында Россия коткаручылары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Безнең илдә коткаручылар көне Россия Федерациясе президентының 1995 елның 26 ноябрендагы указы белән гамәлгә куела. Аның тарихы 1990 елда Россия коткаручылар корпусы төзелгән көнгә барып тоташа. Хәзерге көндә теләгән кеше ирекле коткаручыга укырга мөмкин проект эшли башлый. Бу проект турында тулырак Алсу Әмирова сюжетында. Коткаручы иң куркыныч һәм җаваплы хезмәт. Алар һәрчак уяу. Гадәттән тыш хәлләрдә беренче булып ярдәмгә ашыгалар. Табигать бәла казалары, янгыннар вакытында, юлларда килеп чыккан юл транспорт һәлакәтләрендә бәлагә юлыкканнарга да нәкъ менә коткаручылар килә. Менә 4нче ел инде Россиядә коткаручылар дигән проект эшләп килә. Шушы көннәрдә Әлмәттә ирекле коткаручыларның икенче агым укулары оештырылды. Әлеге проектның нәкъ якынлашып килүче яңа еллар алдыннан үткәрелү бик әйбәт. Чөнки һәр кеше беренче ярдәм күрсәтә белергә тиеш. Этот проект реализуется по гранту. Бу проект Татнефть компаниясе гранты буенча тормышка ашырыла. Проектның асылы шунда: ярдәмгә мохтаҗ кешеләр мөмкин кадәр күбрәк һәм үз вакытында ярдәм алу мөмкинчелеген булдыру. Уларның беренче өлеше Әлмәт шәһәренең 23 мәктәбендә узды. Чөнки нәкъ менә биредә медицина сыйныфы эшләп килә. Монда укучыларга беренче ярдәм күрсәтү буенча күнекмәләр күрсәттеләр. Укуларның икенче өлеше Контакт исемле яшүсмерләр клубында үтте. Ирекле коткаручы булырга теләк белдерүчеләрдән барлыгы 12 кеше беренче күнекмәләрен уза алды. Шулар арасында Гөлсия Каримов да бар. Медицина хезмәткәре булган Гөлсия ханым үз гомерен кешеләр коткаруга багышлаган күпләрнең берсе. Ул һәрвакыт төрле укуларда булырга тырыша, чөнки коткаручыларга белемнәрен тирәнәйтү шарт ди ул. В моей практике, в моей жизни было вот так же. Я шла по улице. Минем белән бер тапкыр шундый чирак булган иде. Мин урамда бер кешенең ятканын күреп алдым. Аның пульсын тикшердем. Ул үзенең хәле начар икәнен әйтте. Ашыгыч ярдәм машинасы чакырдым. Соңына мин ул кешенең хәле яхшырганын белдем. Шулай итеп, кемгәдер ярдәм иткәч, миңа рәхәт булды. Бүген Россия буенча барлыгы 1000 игерекле коткаручы бар. Коткаручы спасатель дигән кушымтаны кәрәзә телефонга куеп, якын тирәдәге коткаручыларны күреп була. Шулай итеп, беренче ярдәм кирәк булганда, бу кушымта аша коткаручы сезгә тиз арада ярдәм итә ала. Алсу Әмирова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Казанда 8-нче Татарстан инҗесе 2021 конкурсы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Алар арасында Әлмәт районы Акчишмә авылыннан Тамара Осина да бар. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикләнгән Тамараның декабрь аенда тагын берничә җиңүе бар. Тамара белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Тамара Осинага 18 яшь. Ул 6 яшьтә укырга өйрәнә. Яраткан китабы Гарри Поттер турында, ә өстәл китабы Ник Вуйчичныкы. Ул Тамараны барлык авырлыкларны җиңәргә, үз көченә ышанырга һәм бәхетле булырга мөмкинлек бирә.
Аның могҗизалы дөньясында барына да урын табыла. Ат спорты мәктәбе, сәнгать мәктәбе. 19-нчы мәктәптә укыганда Тамара бию буенча республика конкурсларында да беренче урыннар ала. Тамара үзенең спорттагы шиксез мөмкинлекләренә ышана һәм тау чаңгысында беренче тапкыр төшү гаҗәпләнү, куану, шатлык, бәхет тудыра. Менә ул Татарстаннан бердән-бер Россия олимпиадасы катнашучысы. Первое место. Золотая медаль. Победитель Осина Тамара. Алтын һәм көмеш медаль Тамарага Россия җыелма командасына юллама һәм зур илебезне халыкара дәрәҗәдә тәкъдим итәргә мөмкинлек бирә. Иң мөһиме дисциплина һәм максатка ирешергә теләү. Тренажер залында, бассейнда шөгыльләнү, һәр даим үзең өстеннән эшләү һәм Тамара йөзү буенча республика беренчелегендә катнаша. Тамараның әти-әнисе тренерга рәхмәтле, бала белән уртак тел тапты ди. Әти кеше үзе дә кызы белән бергә актив тормыш алып бара. С дочкой занимаемся пробежкой. Йөгерәбез, төрле физик күнегүләр ясыйбыз, ишек алдында батут та бар. Во дворе батут. Тамара Осина һәм аның әти-әнисе өчен декабрь вакыйгаларга бай була. Мәскәүдән махсус олимпиададан кайтып, алар Казанда Жемчужин Татарстан һәм спортсмен годада җиңүләр алалар. Тамара Осина 14-17 декабрьдә Мәскәүдә узган яшь атлет тау чаңгысы спорты буенча махсус олимпиаданың бөтен Россия ярышларында беренче була. В рамках специальной олимпиады проходили соревнования молодой. Махсус олимпиада кысаларында яшь атлет ярышлары узды. Супергигантта 2нче урын, слал буенча беренче. В дисциплине супергигант и первое место в самой сложной дисциплине слалом. Илебез башкаласыннан республикабыз башкаласына кайтып рояльда уйнап 18 декабрьдә Жемчужин Татарстаны Татарстан инҗесе бәйгесендә җиңүче булса, 23 декабрь көнне 2022 елгы махсус олимпиада атлеты бүләген ала. Тамара киләсе елда Казанда узачак махсус олимпиаданың бөтен дөнья кышкы уеннарының Россия милли җыелма командасы составына керде. Ул тау чаңгысы дисциплинасында чыгыш ясаячак. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты язучы Марсель Галиев туган ягында. Рәхмәт сезгә, без сезне бик нык яратабыз, бик нык хөрмәт итәбез, горурланабыз сезнең белән. Коймак ашау өчен дә йөгерергә кирәк, әлбәттә бәйрәм кайфы булдыралар. Нужно пробежать трассу и на 50 метрах перевернуть блин на сковородке. Футболчы булу өчен хоккей уйнарга кирәк. Калабызда спортчылар ярыша. Победители групп и кто занимает второе место, они выйдут как раз в финальную часть, дальше, где уже игры будут проходить на вылет. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Ознакай гимназиясында 2нче ел рәттән Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Марсель Галиев иҗатына багышланган фәнни-гамәли конференция уза. Быел ул әдипнең 75 яшьлек юбилеена да туры килде. Конференциянең төп өлеше җиңүчеләрне бүләкләү булды. Тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Тел – ул халык күңелен сугарып торучы чишмә. Бу сүзләрнең авторы бөек танылган шагыйрь һәм шул ук вакытта Азнакай районының мактаулы гражданины Марсель Галиев. Тантаналы чараны ачып, муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин күренекле язучыга изге теләкләрен җиткерде һәм Азнакай районының мактаулы гражданины дигән дәрәҗәле исем тапшырды. Рәхмәт сезгә, без сезне бик нык яратабыз, бик нык хөрмәт итәбез, горурланабыз сезнең белән. Юбилеегыз белән сезне сәламәтлек, уңышлар, исән-сау булырга, Тукай премиясе иясе итәбез. Марсель Галиевны хөрмәт итеп килгән иҗатташ дуслары аның белән бәйле истәлекләрне яңарттылар. Мөслимгә кайткач, сыр итеп кенә, сездә күргәннәремне аларга да әйтермен димен. Чөнки яхшылыкны бөтен кеше өйрәнергә, бөтен кеше белергә тиеш. Без фәкать шушылай тырышып кына, ихластан үзебез зурлар тырышып кына балаларга туган телебезгә мәхәббәт сага алабыз. Марсель Галиевның туган авылыннан монда балалар өздереп не карап торасың, бер инде акцентсыз сөйлиләр, ягъни шушындый үзебезнең районның менә баласы бит ул, авыл баласы шушыны сөйли. Эшкә менә бер җылы рәхәтлек биреп тора шушындый. Канатланып, менә рухланып, сөйнеп утырабыз шушындый кичәне тыңлап. Шуннан да Азнакай бик күп татар дөньясында бик күп шәхесләрне белгән төбәк. Бу юккана түгел, димәк инде бу төбәкнең аның үзенең генофонды кишле, димәк тарихы бар. Зур бәйрәмгә әверелгән кичә җырлар, шигырьләр, биюләр белән үрелеп барды. Берничә этаптан торган һәм онлайн үткәрелгән бәйгедә республика мәктәпләреннән 35 укытучы, 89 укучы катнашкан. Сырасагыз миннән әгәрдә, үз тәхетен эзлим һәрбер сезгә.
язылачак яңа шигырьдә. Үз чиратында язучы бу кичәне оештыручыларга зур рәхмәтен җиткерде. Ол иң соңғы китап менен чыкты. Мында бүтән теге дөнья гизеп йөргән җирләрдәге рәсемнәр һәм ул ич телдә чыкты. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә гадәти булмаган йөгереш узды. Анда катнашучылар табада коймак белән дистанцияны уздылар. Әмма аны йөгереп үтүгенә аз, гадәти булмаган биремнәрдә үтәргә туры килде. Йөгерештә Алия Бәйрамалова да катнашты. Бу фестиваль өчен махсус 70-тән артык коймак пешергәннәр хәзер аларны табаларга куеп, уенчыларга таратачаклар. Раз, два и марш! Отлично! Шәһәр халкы өчен спорт ялының мондый форматы яңалык түгел, һәм аның кагыйдәләрен һәркем диярлек белә. Суть фестиваля заключается в том, что нужно пробежать трассу. Фестивальнең асылы трассаны йөгереп үтү һәм 5 билгедә коймакны табада әйләндерү. И самый ловкий, кто переворачивает блинчики, естественно, побеждает. Катнашучыларның кабатланмас булуларын һәм креативлыгын бәяләделәр. Күпләр ярышларга махсус костюмнар әзерләгәннәр. Лилия беренче ел гына катнашса да, бәйгегә ныклап әзерләнгәне күренә. Решили с коллегой. Без коллегабыз белән йөгерештә катнашырга килдек. Күңелле бит, моның өчен клоун костюмы сайладым. Чтоб весело было клоуном побыть. Лилияның хезмәттәше Алия шүрәле костюмында килгән. Бу костюмны сайладык иң матур булган өчен. Шүрәле бит ул Тукайның иң главный ролендә сказкаларында балалар сказкаларында ул выступать итә. Ә кемдер узак уйламыйча киләсе ел символына киенгән. Выбрала такой костюм, потому что сейчас год тигра, и нужно наряжаться и получать массу эмоций от этого мероприятия. Салкын һава торышына карамастан стартларга 60-тан артык катнашучы чыкты. Ә оештыручылар аларга дәртле биюләре белән туңарга ирек бирмәде. Катнашучылар табада коймак белән 150 метр дистанцияны йөгерделәр һәм аларны 5 номинация буенча бәяләделәр. Нәтиҗәдә 18 яшькә кадәрге ир-атлар арасында иң яхшысы Динар Ямалов булды, ә өлкәннәр арасында Шәрипов Илнар. Хатын-кызлар арасында узышта Анна Юрьевна һәм Азалия Фатыйхова җиңделәр. Ә иң креатив йөгереш номинациясендә Алия Фатыйхова җиңде. Алар барысы да акчалата бүләкләр алды. Алия Бәйрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Футбол буенча спорт мәктәбендә мәктәп укучылары арасында урам футболы буенча 3-3 турниры узды. Кичә 2007-2008 елгы егетләр уйнаса, бүген 2009-2010 елгы үсмерләр уйнады. 20дән артык команда катнашкан турнирда без дә булып кайттык. 3-3 турниры 3 уенчы уйный, бер запас уенчы була ала дигәнне аңлата. Бирдә 16-нчы мәктәптән 5, 1-нче гимназиядән 3, 25-нче, 10-нчы һәм 20-нче мәктәптән 2 команда катнаша. 5-нче гимназия, 2-нче лицей, 6-нчы, 7-нче, 11-нче, 12-нче, 13-нче, 21-нче мәктәптән берәр команда җыела. Узган ел урамда 3 мәйданчыкта бер үк вакытта уеннар барган иде. Быел һава торышын исәпкә алып манежда уздырабыз ди оештыручылар. С тем, что мы перенесли в зал, у нас очень... Урамда уздырмагач 20дән артык команда җыелды. Бер вакытта 4 уен бара, 4 группа, һәрберсендә кимендә 5 команда. Группада 1-нче, 2-нче урын алучылар финалда уйнаячак. Часть дальше, где уже игры будут проходить на вылет. Яңа ел алды турнирында катнашучылар арасында 14 яшьлек Илдан Сабирҗанов та бар. Татар гимназиясе укучысы 8 ел футбол белән шөгыльләнгән. Соңгы 2 елда уйнамый, ләкин спортны калдырмый. 5 мунчада кәшәкә белән алка куа. Мен бу соревнованияларда беренче тапкыр катнашам. Гимназия, татар гимназиясында укыйм менә. Менә бу елны безгә әйттеләр, футбол уйныйбыз. Менә беренче уен булган инде. 3-3 уйнадык. Илдан кебек Владислав Исаев та әлеге футбол турнирында беренче тапкыр. Сыграли 2 игры, одну выиграли, одну проиграли. 2 уен узды, берсендә без җиңдек, берсендә безне җиңделәр. Алдагы 2 уенда җиңсәк, алга таба узачакбыз. Яхшы оештырылган. Турнирның оештырылуы һәр катнашучыга ошый. Тәмле ризык, җиңүчеләргә әзерләнгән кубок медальләр, җиңүгә омтылышу ята ди мәктәп укучылары. Я 2008 года. Мин 2008 елгы футболда 7 ел, туган ел буенча уйныйбыз, миңа ошый. Я играю в 21-ю школу, в принципе. Мин 21-нче мәктәп өчен уйныйм. Шәп, ошый, мин 2007 елгы.
Турнирның җиңүчеләре кубоклар һәм медальләр алачак. Шулай ук оештыручылар аларга яңа ел бүләкләре әзерләгән. Финалда 16-нчы мәктәп һәм 2-нче лицей очрашты. 1-0 исәбе белән 2-нче лицей командасы турнирның җиңүчесе булды. Турнирның 1-нче көне буенча мактаулы 3-нче урында 25-нче мәктәп командасы, көмеш медаль ияләре 16-нчы мәктәп укучылары. Бу көннәрдә Казанда мини-футбол буенча Татарстан Республикасы кубогы тәмамланды. Безнең спортчылар турнирны җиңелүләрсез 5 җиңү белән узды. Әлмәт командасы егетләре 2021 елгы иратлар командалары арасында мини-футбол буенча Татарстан Республикасы кубогы иясе булды. Безнең команда составындагы иң яхшы футболчы дип Алексей Шляпкин танылды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыйк.